Вакцина ясатыр алдынан Юлия Сабированың кан басымын температурасын үлчиләр. Моңарчы авырганы булмый, әмма туганнары арасында коронавирусны авыр кичерүчләр бар. Хәзер эпидемиологик хәлнең катлаулануын исәпкә алып килергә була. У меня многие мои Минем якыннарымның күбесе коронавирус белән авырды. Әни, әби, бабай хәтта хастаханәдә дә ятты. Юлия бу пунктта препаратларны сайлау мөмкинлеге бар ди. Монда килер алдыннан табибы белән киңәшләшә. я считаю, что Бу сәүдә үзәге минем өемә якын, шуңа монда килергә уйладым. Эпивак ясаттым, чөнки хроник авыруларым бар. Миңа калса, һәркем вакцина ясатырга тиеш. Үзеңнең генә түгел, туганнарыңның сәламәтлеген дә кайгыртырга кирәк. Алда да чират иде, артта да ничек миллион да 500 меңенче кеше булганмын дип гаҗәпләнә Юлия. Огромное спасибо за сознательность. Благодарность вам передаем. Такой небольшой подарочек от Министерства здравоохранения. Казанның мега сәүдә үзәге янындагы әлеге прививка кадату пункты тәүлек әйләнәсендә эшли, көн сайын биредә якынча 700 кешегә вакцина ясыйлар. Чиратлар иртәдән үк хасил була ди табиблар. Шуңа күрә иң кулай вакыт төнлә килү икән. 4 сырхауханә табибы монда 2 сменада эшли, көн сайын булганына истәп запас 200-300 доза вакцина китерәләр. Спутник V, Эпивак, Спутник Лайт та бар, әмма анысы бик аз. Күбесе яшьләр килә. Әби, бабайлар күп дип әйтә алмыйм. Иртән 9 шартада эшләп китәбез без. Без килүгә монда чират күп булачак. Кеше күп бигрәк. Прививка кадатучылар санының шулай кисәк кенә артуы Татарстанда QR-кодлар кертү белән дә бәйле. 11 октябрь вакцина ясатучылар саны якынча 5 мәртәбәгә артып, көненә 14 мең кешегә җиткән иде. Бүген тәүлегенә 30 меңгә якын кеше ясата. Коронавирусны җиңүнең башка ысулы юк ди сәламәтлек саклау министры. Для того, чтобы управлять. Үлүчеләр санын киметер өчен авыруны йоктыручылар санын киметергә кирәк, аны киметүнең ике генә алымы бар. Берсе уралашуны чикләргә, икенчесе прививка. Башка чара юк. Германия, Англиядә авыручылар саны артканда алар вакытында прививка кадата. Нәтиҗәдә үлем очраклары кими башлый. Бүген Татарстанда 170 вакцина ясату пункты эшли. 30 октябрьдән эш урыннарына килеп прививка кадатачак мобиль төркемнәр дә оештырылачак. Эшкә дә кирәк. Үзебезгә дә инде алга таба карарга кирәк. Яшәргә авырмаска да, беренче инде шул авырмаска. Бүгенге республикада 1 миллион 526 мең кеше прививка кадаткан, миллионнан артыгы икенче дозасында. Соңгы тәүлектә генә 28 мең кеше кадата. Әгәр дә шундый тизлек белән барсак, декабрьгә 2 миллион 500 меңенче кешене дә тәбрикләячәкбез диләр сәламәтлек саклау министрлыгында. Әлегә республикада планга кертелгән кешеләрнең 60% прививкала. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.